Республика Милли китапханасында сайлаучыларның «Мой голос, минем тавыш» форумы узды. Ул сайлаучылар белән эшләүнең заманча формаларына багышланган. Республика Үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев сайлаучылар белән башкарылган эшләр турында сөйләде. Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов гражданлык җәмгыяте институтлары белән даими элемтәләренең мөһимлеген билгеләп үтте. Физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә сайлауларда уңайлы шартлар тудыру турында Үзәк сайлау комиссиясе төркеме эшчәнлеге буенча да фикер алышында. Избирательная комиссия, без жидок шунды комиссияна, именно бу доступна среда буенча эшли без ничә жыл. Ул комиссияда безнең белән эшлиләр кешеләр, инвалидлар, общественная организация инвалидлар, общественная организациялардан, оннары министерство, хезмәт министерстводан, оннары бу пандуслар турында ничә мәртәбә аны да эшләргә кирәк дирия.